Без өч көн Киләчәге бар милләт без, шәхесләргә бай милләт дигән күчмә утырышның, мин бүген көнгә аны үзгәртәм, җыенның, хатын-кызлар җыенының пленар утырышына җыелдык. Безнең пленар утырыш Тукай районына да, Тукай җирлегендә оештырылды һәм без сезнең белән егермедән артык авылда булдык. Йөреп, карап, күреп, мондагы татар халкының эшчәнлеге, татар халыкының тормыш-көнкүреш шартлары, сакланып калган гореф-гадәтләр, аларның үтәлеше, татар халкының үзенең кунак каршы алу тәртибе, үзендә генә булган аш-су осталыгы һәм инде мондагы шәхесләр, тарихны торгызу, тарихны өйрәнү, тарихны барлау, гомумән, авыл халкы белән аралашу. Без сезнең белән гаҗәпкә калып йөрдек. Нинди бай рухлы безнең татар халкы! Бигрәк тә авыл халкы! Авылның яшәеше! Менә без сезнең белән күрдек, ак яулыклы әбиләр, түбәтәйле бабайлардан алып, бүгенге көндә яңа туган нарасыйларыбыз коляскаларга кадәр безне каршы алдылар. Бу һәрберебезне дулкынландырды. Без сезнең белән картлар йортында да булдык. Менә шушы җирлектә алып барылган, башланып киткән, ул, мин сезгә әйттем, Азнакай районында да башланып китте, ак калфаклылар тарафыннан, хәзер биредә башланып китте. Бер генә өлкән кешебез дә безнең чит түгел, алар үзебезнеке дигән программа белән эшләп, хат алышу, алар белән аралашу, аларга күчтәнәчләр итү, аларның дөньяга кирәклеген таныту. Менә ул юнәлешне дә без монда күрдек. Сезнең белән без күңелләребез йомшарды, яшьләребез чыкты хәтта. Менә шушы эмоцияләрне без монда түгеп-чәчеп калдырмыйча үзебезгә алып кайтып, менә шушы эмоцияләрне эшкә җигү эше генә калды безнең. Менә шушы безнең йөрү, бигрәк тә мин менә шушы безнең бүгенге җыенның таяну ноктасы, Үзебезнең дүрт ел Ак калфакның форумын, Бөтендөнья татар хатын-кызларының икенче съездын үткәргәндә, шуларның акыллы сүзе шигаре белән үткәрелгән Мөхлисә Бубый һәм Габдулла Бубыйларның, аларның туган җирен, Аларның әниләренең туган авылы җирендә булдык сезнең белән. Алар рухына дога кылдык. Аларның әниләре Бәдерлебанат абыстайга без сезнең белән күчмә такта элдек. Моннан инде төрле шаукымнар арасында су боз су зонасына кертелгән Чебенле Авылында, Тайгузина, Тайхуҗа дип йөртәләр аны, ныклап әйтсәк инде. Халык телендә ул Чебенле булып кереп калган. Аның исән булган халкын җыйдык. Аларның халкы белән очраштык. Һәм менә шушы рухны күтәрдек. Тукайлылар бүген, без нинди мәгърифәтчеләрне биргән ананың районы дип горурланып әйтә алалар. Алар сезнең ал такта, ал шарт булып йөрергә тиеш менә бу кешеләр. Хальфиннар династиясе. Исегездәдер, кызлар, катнашканнарның икенче Бөтендөнья татар хатын-кызлары съездында сез безнең белән без бергәләп, бергәләп Калфак туе дигән өлешендә съездның, без анда тарих күтәрәбез. Аның беренче өлешендә беренче алифа төзүчеләр, 64 нче елга хәтле төзүчеләрне барладык без. Иң беренче Сәгыйть Рәмиев турында сүз барды. Һәм шушы Сәгыйть Рәмиев безнең университетка беренче татар телен кертүче дә. Һәм шул ук вакытта, шул ук вакытта Хәлфиннарның династиясе биредә. Без ул авылда булдык. Аларның өенең рухын алдык. Шуларның менә имение дип әйтәбез инде без. Гаҗәеп ихатада булдык сезнең белән. Анда бүген тәрбияләнүче балалар аларның эшләре белән таныштык. Һәм гаҗәпкә калдык, әле Фаил Мисваховичның фикере бар, ике ел эчендә Хальфиннарның бөтен династиясен шушы утарга җыю. Һәм шул чордагы ашамлыкларны ашату, шул көн белән аларны, аларның оныкларына, ата-бабаларына рәхмәтле булу йөзеннән алар белән аралашу. Әле монда бик шул сораулар булачак Тукай районында. Аларның планнары әле бик зур. Һәм гаҗәеп күп, менә Афганчылар музеенда булдык. Иштирәк авылындагы ул ул докторның, ул врачның ул музеен гомумән берегез дә оныта алмый. Мин ни өчен боларны карыйм? Бөтенегез дә бөтен җирдә булып чыгу мөмкинлеге юк, чөнки ай кирәк аларны йөреп чыгарга. Программа кулыгызда бар. Һәрберегез үзегез экскурсияне оештыра шул авылларга. Алар сезне бик теләп һәрвакыт каршы алачаклар. Менә безнең дәвам итәрбез, лә һәм менә белеп торыгыз сез, кабатлап әйтәм, сез аны бу турыда беләсез. Безнең. Форумда 18 пункттан торган резолюция кабул ителде. Бу резолюцияне без сезгә кабат биреп җибәрәбез. Форумдагыларны югалтучылар бардыр, икенче кешеләр алышынып килүчеләр бардыр. Менә шушы 18 пункттан торган резолюция безнең үтәлеп бетәргә тиеш икенче форумга кадәр. Икенче съездга кадәр, корылтайга кадәр. Һәм менә сигез пунктын без сезнең белән рәхәтләнеп үтәдек Тукай районында. Рәхәтләнеп без сез сигез пунктын сезнең белән эшләдек һәм моны сез кайткач үзегездә дәвам итәсез. Һәм менә без әкренләп сезнең белән 18 пунктны эшләп чыгарга тиеш. Резолюцияне тотып киттек, резолюцияне калдырып килдек, келәм уен әйберләре бетә. Бер уен уйнап йөрүче дә безнең янда булырга тиеш түгел. Мин сезгә һәрвакыт аңлатам, без эшләргә киләбез, шуңа күрә без төнге берләргә кадәр эшлибез. Гап-гади генә мисал, кунак кабул итү мисалы. Менә шушы өлешкә тукталам, аннан соң ачып җибәрәбез. Кунак кабул итү. Менә ничек һәр авылда кунаклар итеп сез ничек кабул иттеләр. Без кичә йокларга кайткач сезнең белән ике сәгатьтә кунак кабул итүне уен итеп оештырдык. Безнең уен һәрвакыт тәрбия. 150 кеше иллегә бүлендегез. Сезгә бәрәңге бирелде. Сезгә бирелде йомырка, сезгә бирелде он. Менә шушыннан бер уклау бирелде. Сез менә дуслыкның да, аңлашуның да, бер-берегезгә ярдәмнең дә кадерен белдегез. Ике сәгать эчендә сез 12 төрле ашамлык пешереп күрсәттегез. 12 төрле! Бу искитмәле һәм кунакны ничек кабул иттегез, Тукай районында ничек кабул итүләре сезгә ошады, ул турыда җиткердегез берегезгә берегез. Менә бу шушы уеннар безнең кайткачтын да дәвам итәргә тиеш. Һәм менә мин бүген бигрәк тә шат. Мисал өчен, сез дә шат. Безнең арада үзебезнең җитәкчебез, премьер-министр урынбасары, үзебезнең Конгрессның Милли шура рәисе, бүгенге көндә күп тә вакытта аралыгында эшләмәсә дә, бөтен дөньяны инде урап чыгарга җитешкән һәм безнең һәр гозеребезне аңлы рәвештә үзенә кабул итеп, безне аңлаган һәм инде дүртенче тапкыр өч көнлекне үткәреп, әле безнең җитәкче кешенең беренче тапкыр безнең арада, без шуның белән горурланабыз. Һәм сүзне, сүзне Васил Габделгаяз улы Шәйхразиевка бирәбез. Ул безнең бүген премьер-министр урынбасары буларак ике йөкне ничек алып барса да, вакыт та тапты, килә дә алды. Без сезгә бик зур рәхмәтле. Сезгә карагач гел күңел рәхәт хисле кичерә. Шуңа күрә ачып җибәрү өчен сүзне сезгә бирәбез. Менә безнең шулай бүгенге көндә очрашып, бергә аралашып, карап, бер-беребезгә үрнәк булып, Татар милләте өчен шулай бергәләп яшәү, эшләү, ул безнең өчен, беренчедән, зур горурлык та, икенчедән, безнең зур бурычыбыз да. Безнең Президентыбыз Рөстәм Нургаш әйтә, әгәр дә без үзебез эшләмәсәк, бүтән кешегә кирәк түгел дип. Ул милләт турында да әйтә, кеше турында да, гаилә турында да, республика күләмендә, районнар күләмендә дә шулай дип әйтә. Шуңа күрә без барыбыз да кулга-кул тотышып, үзебезнең милләт өчен эшлибез. Милләт дигәндә, ул, беренчедән, татар халкы. Шуңа күрә телебез, динебез, гореф-гадәтләребез, үзебезнең бәйрәмнәребез, йолаларыбыз, барысы, барысы, барысы эчендә. Һәм шуңа инде менә бүгенге көндә шулай бергәләшеп, җыелып без Тукай районында өч көн буенча карап, өйрәнеп, горурланып, бер-беребезгә язып, сызып, шуңа күрә эшләгән өчен, Иң беренче инде безнең барыбыз исеменнән дә аның башлыгына Фаил Мизбашевка бик зур рәхмәт, чөнки ул иң беренчеләрдән булып шушы тәкъдимне ясады. Монда безнең бер тәкъдим бар иде, Тукай районы һәм Чаллы районын, Чаллы шәһәрен бергә үткәрик дип. Ләкин аның теләге буенча, әйдәгез инде икесен бергә кушмыйк, менә Тукай районына бөтен мөмкинлекләрне биреп, иркенләп, ашыкмыйча карап, сөйләшеп, үрнәк алып эшлик әле дигәч тә, без аны хупладык та, менә хактан да карап чыктык, Кадрия Рәисовна аның бөтенесен әйтеп чыкты инде. Шуңа күрә, Фарим Исаевич, сезгә, сезнең командагызга, мондагы яшәүче халкыбызга бик зур рәхмәт. Шуңа күрә эшләгән эшләрегез күренеп тора, дәүләт күләмендә дә, менә килгән ханымнар ягыннан да, халык та күрә. Шуңа күрә, Аллаһ теләсә, сезгә саулык-сәламәтлек, эшегездә зур уңышлар һәм сезнең районыгыз бүгенге көндә ул авторитетлы район, республика күләмендә, Рәсәй күләмендә, шуңа күрә аның авторитеты тагы да үссен һәм һәрбер яшәгән кеше монда үзен бәхетле дип санап, үз куллары белән шушы бәхетне эшләп, табып, үзе дә бәхетле булып яшәсен. Шуңа сүзгә бик зур рәхмәт һәм бәхетләр! Сез инде Фаил Мустафичны хәзер миңа калса. миңа караганда да әйбәт беләсез кебек. Чөнки ул менә өч көн гел безнең белән. Кайчан йоклаганнардыр, гаиләсе белән безнең белән. Менә Эльмира ханым да монда утыра. Мин бик рәхмәтле, чөнки хатын-кызлар арасында гаиләсе белән. Хәтта әзерләгән вакытта, сез күрдегез, әзерләшкән вакытта үзенең апасының балалары да монда булды. Бөтен династиясе белән куып әзерләп һәм бөтен аның җитәкчелек кул астындагы бөтен хезмәткәрләр, аның ярдәмчеләре, бүлек җитәкчеләре, авыл советлары, бөтен авыл халкы белән монда. Мин инде аңа сүзен биргәнче бер генә әйбер әйтәсе килә, яшерен батырып түгел, ай, ел ярым иң беренче Фаил Мисагыч әйтте, Кадрия Рәисовна, чөнки менә дүрт тапкыр өч көнлек үткәрдек дибез, икесе Фаил Мисагыч белән бит аның. Беренче Актанышта аның белән үткәрә башладык, анда да үзе әйткәние, Кадрия Рәисовна, ул әйберне безгә куйыйк әле, дип. Һәм монда да, Ак калфакларны өч көнлеген безгә җыйыйк әле, дип ул үзе әйтте. Менә шуңа күрә ел ярым элек монда килгәч, аның белән бөтен кайсылар җирләргә барабызны карап чыкканнан соң, мин күзләрен җомып, и курыктым инде, мәйтәм, эшләп кенә чыга ала алырлар микән бу хәтле җирне дип. Чынлап та ул бик зур эш. Авыл советлары ул җыелышларны сез хәтерлисез. Бөтенесен дә хәтерлисез, монда менә утырасыз сез. Һәм сез аларны беләсез, бүлек мөдирләре, бөтен җитәкчелекләр. Менә шушы әйберне мин, Фаил Мисаевич, бөтен ак калфаклар исеменә без сезгә чын күңелдән рәхмәтле. Ихластан рәхмәтле. Һәм инде менә бу өлештә инде сүз сезгә. Хәерле көн, Васил Габделгаязович, Кадрия Рәисовна. Ак калфак җәмгыяте җитәкчеләре, үзебезнең җитәкчеләребез, авыл башлыклары, килгән кунаклар. Бик матур җылы сүзләр минем адреска әйтсәгез дә инде ул минем белән эшләгән эш түгел. Без бергә үзебезнең командабыз белән. Монда бер генә дә кеше калмагандыр, шушы район халкы белән эшләп, тырышып оештырылган эш нәтиҗәсе дибез. Ул эш хәтта аларның үзләренә дә ошый башлады, шулай булгач та максатка ирешкәнбез дип әйтәсем килә. Но әле бу чик түгел, бу чик түгел. Мин барыбер мин бик күп итеп яздым инде, но аны укып тормам. Чыннан да районга килгәндә ул икътисадый яктан Көчле район, икътисади яктан. Мин булдырган көчле район түгел, ул электән шушылай инвесторлар, шушы халык эшләп тудырылган. Без аны, бездән торган өлеше нәрсә? Бездән торган өлеше шушы темпларны үзгәртмичә һаман алга таба да үсәргә. Һәм үзенең лидерлык позицияләрен бирмәскә алдагы көннәрдә дә менә шушындый максат куеп эшлибез. Моның өчен безнең бөтен мөмкинлекләребез дә бар дип әйтәсебез килә. Расил Габделгаяз безнең бит әле менә тагын кошчылык комплексы Мусабай завод территориясендә әкренләп төзеләчәк. Татарларга хас булмаса да инде яңа дуңгыз комплексы төзелә. Ну, безнең бер аучы җәмгыяте җитәкчесе бар. Ул Мәккәгә баргач сораган, мин кабаннар ашатам бит инде, миңа нишләргә? Дини, биш намаздагы кеше. Ярар, ашатсаң ашат, только үзең ашама дигән. Шуңа күрә дуңгызны үстерәбез, но дуңгыз итен ашаучы кешеләргә без сатып акча эшләп икътисадыбызны ныгыта алабыз икән, анысы гөнаһ түгелдер инде. Үзебез ашамасак. Район менә шушы Кама ярына килеп тоташа. Бөтен яклап та дип әйтергә кирәк. Шәһәр, район шәһәрнең периметры буенча уратып алган. 41 мең кеше яши дип әйттек. Аның чынлыкта инде 41 мең кеше генә яшәми. Җәйге чорда 75 меңнән 100 меңгә якын кеше яши монда. Кышкы чорда да күпмедер. Чөнки аның рәсми теркәлмәгән халкы күп кенә. Район 1930 нчы елда 10 нчы августында төзелгән Чаллы районы булып. Һәм аның төп максаты, менә Васил Гаязов бит инде шушы шәһәрнең җитәкчесе булып эшләгән кеше, ул аның тарихын белә. Бу шәһәр төзелеше, КАМАЗ төзелеше чорында да шәһәр халкын авыл хуҗалыгы продукциясе белән тәэмин итү өчен үзгәртелгән, ныгытылган район булып тора. Яңадан инде Тукай районы булып, ул 1976 нчы елның 26 нчы Егерменче апрелендә Тукай районы итеп үзгәртелгән. Менә без 21 нче елда исән булсак, Сабан туйда моны бик зурлап бәйрәм итеп үтәрбез. 45 яшьлек юбилеен. Мин инде барыбер юбилейлар түгәрәк дата булырга тиеш дим инде, 45 булмаса да, бу безнең өчен искә ала торган дата булып торачак. Без шунда искә алып үтәрбез дип тә әйтәсем килә. Районның милли составына килгәндә, аның 75, әйтү 71 проценты татарлар, 24 проценты руслар, калганнары инде башка милләт халыклары. Менә шушы безнең район башлыгы буларак аның сәясәте нәрсәдә? Бөтен милләт халкына да милли яктан гореф-гадәтләрен саклап үсү мөмкинлеге тудыру. Ну, әлбәттә инде, зур күпчелекне алып торган татар халкы на турыдан-туры бүген шул турыдарак сөйләшәбез. Без инде бары шушындый максатлар куябыз. Бар җирләрдә дә беренче төп максат, балалар сәләтле. Балаларның сәләтен ача белергә без тиеш, аларны үстерә белергә тиеш. Ну, әлбәттә, моны үстерү өчен без мөмкинлекләр тудырырга тиеш. Безнең балалардан алып, ата-аналар да бөтенесе дә үзенең тарихын белергә тиеш, үзенең яшәгән җирендә дибез. Үзенең нәсел-нәсбәтен белергә тиеш, үзенең районыннан чыккан күренекле шәхесләрен белергә тиеш. Менә шушыларга без, шушыларны өйрәтүгә, шушы гореф-гадәтләрне саклап калып, буыннан-буынга җиткерүгә игътибарны бирсәк, телебезне онытмасак, безнең милләтебез киләчәктә дә яшәр. Ә менә сезнең килү, ул шушы максатларга ирешүне якынайтты, чөнки сез үзегезнең эшчәнлегегез белән райондагы халыкны аның шушы гореф-гадәтләренә борылып, үзенең тарихын актарырга мәҗбүр иттегез һәм шул ук вакытта шушы чараларны үткәреп, менә мунчала чыгардылар кичә, әле аның күбесе мунчаланың нәрсә икәнен белмәгәндер дә. Мунчаланы чыгарып, мунчала ясап, аның нәрсәгә кирәклеген күп кенә балалар да карап торып аңлап калды, ул аны мәңге дә онытмаячак. Чабата, мунчаладан ясалган әйберләр, бу безнең тормыш-көнкүрешенә үтеп китте, ләкин без бу тарих, безнең ата-бабаларыбыз аны кулланган, файдаланган, без аны өйрәнергә, белергә тиеш дип исәплибез. Шуңа күрә Икътисад белән генә, әлбәттә, нигез икътисад, икътисад белән генә дөнья бармый, без инде үзебезнең көнкүрешебезне, традицияләребезне югалтмаска тиеш. Әмма дөньяда, мин инде дөнья буенча җавап бирә алмыйм, гомумән, республикабыз Президенты, бүгенге көндә без өч айга бер чыгыш ясыйбыз, кече һәм урта эшмәкәрлекнең үсеше буенча. Без Президент каршысында Министрлар Кабинетында татарча чыгыш ясыйбыз. Ул безнең өчен зур сөенеч һәм горурлык дип әйтәсем килә, чөнки ике теллелек чорында Президентның шушындый мөмкинлек биреп инде нык иттереп максат куеп татарча сөйләшергә өйрәтергә теләве, ул инде ил башыннан ук сәясәтнең дөрес иттереп телне саклап калырга тырышу юнәлеше нәтиҗәседер дип тә әйтәсем килә. Ә моңа инде бик зур зур өлешен Ак калфак та кертәдер дип әйтәсем килә, чөнки менә бүгенге катнашкан каналлар, телевидение, видеосъемкалар, алар бөтенесе дә халык арасына мәгълүмат чаралары аша таралачак, барып җитәчәк, күренәчәк. Бу инде аның иң сөенечле моментлары дип тә әйтәсем килә. Без ел, ел дәвамында шушы үзебезнең сөйләгәннәрне ныгыту өчен чараларын да үткәреп барабыз. Чараларыбыз менә беренче чиратта, әлбәттә, онытылып бара торган гореф-гадәтләрне күтәреп чыгару буенча булса, икенчедән, күренекле шәхесләребезнең иҗаты белән танышу, балаларга аны сеңдерү һәм конкурслар аша үткәреп, үзләре арасында да талантлы яшьләрне табып, киләчәктә укытып, ил, татар милләте өчен үстерү максатын куябыз һәм шул ук вакытта инде ул балалар да нәрсә икәнлеген аңлап кала. Балалар сәләтле дидем. Менә күрдегез, клубны ачтык, менә бию залы күрдегез. Бөтен клубларны да шушылай иттереп без ачар, ачачакбыз. Анда махсус бию заллары булырга тиеш. Сәнгать мәктәбенең эшчәнлеген без әле җанландырасыбыз бар. Балалар сәләтле, балалар арасыннан җырга, биюгә, шигырь сөйләүгә матур итеп, яки дә булса рәсем ясауга, кул эшләренә Оста ларын аерып алып, алга таба да үстерү безнең бурыч булып тора. Яңадан алар үзләренең тормышта юнәлешләрен, үзләренең юлларын эзләгәндә дөрес сайларлар һәм киләчәктә үзләренең төп эшләре итеп тә тормышта кулланырлар дип әйтәсе килә. Безнең максатлар менә шушындый гади һәм катлаулы дип тә әйтәсем килә бүгенге чор өчен. Мин инде Кадри Әйсовна бик зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Барыбер аның кимчелекләрсез генә булмагандыр, но шушында татар мөхите күпкә тарихлырак, күренекле шәхесләргә баерак. районнарда булгандыр дип әйтәсем килә, ләкин менә Тукай районын сайлап алып, шушында безнең әйткән теләкне ишетеп, безгә шушы җәмәгатьчелекне алып килгәнегез өчен, Асыл Гаяз, сезгә җибәргәнегез өчен бик зур рәхмәт, чөнки аның артында нәрсә ятканын мин беләм, төрле каршылыклар бардыр. Ләкин шушы каршылыкларны җигеп, бүген без инде рәхәт итеп шушында уртага салып, татар теленең, татар мохитенең, татар тарихының проблемалары турында сөйләшәбез икән, монысы инде куанычлы. Юл чатына чыгарып, башка кешеләр килми микән, мәчеткә барсак була микән дип тора торган заманалар үтте бит инде хәзер. Андый заманаларда да яшәгән кешеләр бәлки монда бардыр. Шулай булгачтан бүген монысы сөенечле дип әйтәсем килә. Киләчәктә дә бергә матур итеп аралашып яшәргә язсын сезнең белән. Безнең һәрбер авыл җирлегендә Ак калфак җитәкчесе җәмәгать башлангычында булыр дип ышандырасым килә. Без аның матур җыелышларын да үткәрербез һәм социаль мәсьәлә буенча башкарма комитетының урынбасары на алар шушы эшләрне эшләүдә зур ярдәмчеләр булып торырлар, безнең менә шушы эшләребезне алып баруда, дип тә ышандырып каласым килә. Мин инде шушында туктыйм. Күп сөйләмәскә куштылар. Бик зур рәхмәт игътибарыгыз өчен. Узган ел Арчада булганыгыз. Шунда без беренче тапкыр Марат абыйны чакырдык. Чөнки Марат абый Әмирханов, бөтенегез дә менә безнең белән өч көн, яшен әйтергә куркам, яшен әйтсәң артыгызга ук китәсез. Ләкин егетләр кебек өч көн, өч төн безнең белән йөрде. Марат абыйның безгә бик якын ягын әйтәм мин сезгә. Азат хатын журналында эшләгәндә, ул менә шушы Ак калфак безнең оеша конгресс каршында, Роза апа Туфетулова аның җитәкчесе, редактор, депутат хатын-кыз һәм аның бөтен документаль язу эшләрен башкаручы безнең Әмирханов Марат абый. Ул безгә якын, без аңа якын. Менә шуңа күрә әле ул безнең Тукайныга якын булган бөтен хатын-кызларныга тарихи повестьлар язган кеше. Үзе ул турада сөйләр. Бүген менә без шушы Мөхлисә Бубыйлар турында сөйләдек, әнисе турында. Без инде киләчәктә аның да шундый повесте дөнья күрер дигән ышанычта калабыз. Марат абыебызга исәнлек, саулык, иминлек телибез һәм аннан шундый язма көтәбез. Марат абый, әйдәгез, сүзне сезгә бирәбез. Менә мин сезгә карап торам да, Илдар Юзиевның бер кечкенә генә шигыре исемә төште. Без, ир-атлар, җитәкләшеп, матриархатка барабыз. Менә күреп торасыз инде, монда без чын мәгънәсендә матриарх кочагында утырабыз. Һәм икенче тагын бер безнең зур шәхесебез Туфан Миңнуллинның тагын бер шигъри юллары хәтергә килә. Картлык ни ул? Тик торганнан колак тыну. Җәйнең кызу челләсендә аяк туңу. Боларына түзеп була. Иң яманы, һәр чибәргә результатсыз гашыйк булу. Сезгә гашыйк булмау мөмкин түгел. Менә мин инде рәхмәт Садрия ханымга. Арчада өч көн сезнең белән уралышып йөрдек, узган ел. Менә быел һәрберегез чибәр, һәрберегез матур һәм иң мөһиме, һәрберегез татар дигән бөек халыкның җәмгыять эшлеклесе һәм кулыгыздан килгән бөтен эшегезне татарны саклап калу, аның телен саклап калу, гореф-гадәтләрен саклап калу буенча бөтен үзегез яшәгән төбәктә зур һәм гыйльми эшләр алып барасыз. Менә монысы инде теге минем Туфан Миңнуллинның юморына кагылмый, монысы чын мәгънәсендә җитди нәрсә. Һәм шуның өчен сезгә, әлбәттә, бик зур рәхмәт. Менә без безне ике-өч көн йөрдек Тукай районында. Тукайлар безне нәрсә, иң беренче безнең ушны алды, таң калдырды, гадилеге, ихласлыгы, Кунакчыллыгы, таланты белән. Менә талант дип әйттек. Менә өч көн инде безнең алда өчәр-дүртәр сәгать яшь кызлар, җегетләр бииләр, җырлыйлар. Алар шулкадәр көчле, шулкадәр талантлы һәм аларны менә Фаил Мифтахович ничек тә Бу районда гына калдырмыйча, аларның талантын республика күләмендә таратырга һичшиксез мөмкинлекләр бар, дип уйлыйм мин. Монда безнең министрлыктан да вәкил бар, менә алар да бу мәсьәләгә игътибар итеп, чөнки Тукай районы ул элек Чаллы күләгәсендәрәк калып килгән район. Аның инде хәзер зур юлга чыгарга вакыты җитте һәм менә ике ел эчендә, менә мин бик шатланып, горурланып әйтәм, Фаил әфәнде Актаныштан килде ул, мин менә Актаныш кешесе һәм менә Тукайны шушы ике ел эчендә гөл бакча итеп үзгәртеп баруы мине бик нык шатландыра. Һәм моңа без барысына да, аңа да, Тукай халкына да уңышлар теләп бер кул чабыйк әле. Ак калфакның оешу башында әйтте инде монда Кадрия ханым. Чыннан да бөтен документларны мин яздым аның. Ул аның максаты нәрсәдә иде? Максаты бөтен дөньяга сибелгән татар хатын-кызларын берләштерү һәм аларны үзара таныштыру. Һәм шулай булды да ул. Америкалардан, Австралияләрдән безгә редакциягә көн саен кешеләр килә иде. Һәм ул ул чорда Ак калфак үзенең ролен үтәде. Һәм шуннан соң ул бераз сүнеп калды. Кулдан кулга күчте. Һәм менә шул вакытта Татар конгрессы аны үз канаты астына алды. Һәм Татар конгрессы аны безнең булдыклы, оешкан һәм талантлы җитәкчебез Кадрия Рәисовнага тапшырды. Менә шуннан соң Безнең Ак калфак икенче юнәлеш алды. Ул гореф-гадәтләрне саклау, татарның теге асылын саклауга юнәлдерелгән эшләр белән шөгыльләнә башлады. Бу инде гомуми сүз түгел. Бу менә, менә без хәзер әйтәбез икән, менә татар конгрессында ул бик зур эшләр башкара, иң зур эшләрне шул башкара дип уйлыйм мин, милләтчелек, милләтне саклау буенча стратегияләр эшлиләр. Менә Шушы Ак калфак монда, аны монда алар нәрсәдә? Күчмә утырыш. Бу нинди күчмә утырыш булсын? Бу форум. Һәм бу зур конференция. Һәм аның колачы искиткеч зур. Австралия дә бар анда, Белоруссия дә бар, Казахстан да бар. Менә шуңа күрә мин бу мәсьәләгә шундый карыйм. Менә кайвакыт бик гаделсез рәвештә конгресс ул Сабантуйлар үткәреп, Җырлап-биеп кенә татар халкын сакларга тырыша дигән гаделсез кайбер сүзләр ишеткәләп куйгалый. Бу һич тә дөрес түгел. Менә шундый кеше 150 кешене чакырып эшләп карасын иде. Аларны район буенча унике, өч көн йөртеп карасын иде. Һәм аларның киләчәккә планнарына юл ачсын иде. Ә менә Ак калфак һәм Татар конгрессы моны эшли. Менә аларга бик зур рәхмәт. Менә безнең яңа җитәкче килгәннән соң аның роле, аның авторитеты, абруе тагын да үсте һәм без аларга киләчәктә дә зур уңыш теләп, аларга чын ярдәмчеләр булыйк. Менә теге җыр, бию дигәннән мин кичә үзем теләп бардым. Мөхлисә бабайның төбәгенә. Мөхлисә бабайның әнисе Чебенле авылында туган. Менә зур трагедия ул. Чебенле авылы бүген юк. Һәм шушы авылда туган, бу авылда тумаган инде, шул авылда туган әнисе туган Чебенле авылының мәһабәт кызы Мөхлисә ханым, абыстай, Хатын-кыз язалап үтерелә. Аның ике абыйсы шулай ук төрле ниләргә дучар була. Һәм менә шушы зур фаҗига бу, зур трагедия. Миңа ошаган нәрсә булды? Трагедиясе түгел. Ә район җитәкчелеге менә шушыны трагедияне халыкка курыкмыйча, бөтен нечкәлеге белән Менә шулай булган дип җиткерә. Бу бит үзеңнең шушы ниеңне, чиреңне яшереп калдыру түгел, аны чыгару, чирне чыгаргач кына аны дәвалап була. Һәм менә бу менә бу очрашуның иң мәгънәле ягы минем үземә менә шушы булды. Бу искиткеч Менә курыкмыйча, моңа кадәр бит без районнарда булабыз. Шаблон районнар бар. Алар көн саен кунак кабул итә, кычкыра, бии, җырлый, и анда теге итеп карасаң, аның теге мәгънәсе инде кайдадыр читтә кала. Мин озаграк киттем инде, гафу итегез. Язучы кешенең иң зур бүләге, аның иң зур хыялы ул китап инде. Менә мин үземнең шушы районда булган хисләремне һәм аның булган рәхмәт хисләремне шушы китапларымны бүләк итеп тагын бер кат исбатлыйсым килә. Узган елның декабрендә менә мин тарихи романнар язу белән шөгыльләнәм инде. Олуг Мөхәммәд дигән китабым чыкты. Олуг Мөхәммәд ул ике татар ханлыгын оештырган бөек шәхес. Казан ханлыгын һәм Касыйм ханлыгын. Һәм ул бары яшәгән 40 ел. 40 ел яшендә 18 ел Алтын Урда ханы булып торган. Аннан соң инде монда килеп Казан ханлыгын оештырган. Аннан аның буыны 80 ел буе Казан ханлыгын белән тәхетендә утырган. Менә шундый зур халык ул. Бу китап Тукай премиясендә дә тәкъдим ителде. Ләкин ул аннан әле тавыш үтеп киткән, җыялмады, ул әле җыяр. Әле аның Казанда һәйкәле дә булыр. Менә шушы, бу минем өчен бик ни Бик кыйммәтле китап, Олуг Мөхәммәд турында күп сөйләнә, ләкин аз языла. Моннан 40, моннан 71 ел элек, 1947 нче елда безнең бөек язучыбыз Гаяз Исхакый Олуг Мөхәммәд дигән драма язды. Менә шуннан соң, 71 ел үткәннән соң, ниһаять, мин аның турында язып чыгардым. Менә бу китабымны мин үземнең хөрмәт иткән Фаил Мифтаховичка бүләк итәм. Бар булганлыгын эшкә багышлап яшәүче хөрмәтле, чибәр, сылу һәм мөлаем Ак калфакка яшәү көче өстәп җибәргән Кадрия ханымга. Бу егылган дигән китап, бу китап инде хәзер юк ул. Бу иң күп укылучы китаплар буенча икенче дип дәрәҗә диплом алган иде. Аларны да хәзер кибеттән табып булмый, ләкин менә мин бу китабымны Австралиядән килгән Лилия Ансар кызына бүләк итмәкче булам. Лилия ханым монда сүз дә әйтсен, шундый кызыклы вакыйга. Лилия ханымның әнисе шушы Чебенле авылында туган була. Менә аларның сөйләшүләре, автобуста барабыз, әнисе минут саен шалтырата, Кызым, син кая җиттең, нәрсә анда күрдең, ничек мунчала чыгаралар, ди, мунчала алып кайт. Менә андагы ностальгия әле аларның менә ние, бабалары, әбиләре, әбиләре кендек әбиләре дә булганнар. Лилияне анда белүче, аларны искә төшермәгән авылдагы бер генә өлкән кеше дә юк. Кичә Лилия үзенең җирдә йөрде микән, күктә йөрде микән, мин аны бөтенләй аңламыйм, ул шундый халәттә иде. Ул гомумән шундый халәт кичерде. Австралиядән кайтып менә. Әйдә, рәхим ит, Лилия. Сүзләрен кайвакытта онытам, ишетәс, ишеткәч беләм, ишетмәсәм инде теге русча әйтермен, ярыймы? Әйе. Бик зур рәхмәт, мондагы килгән өчен. Особенно Тукай районына бу елда килгән өчен прям минем кайвакытта гөрләнеп җөрим дә, башым буталый да, бөтен бүләкләремне автобуста калдырдым. Аннары бирермен инде чыккач сезгә. Менә бу китап турында тоже әйтәсем килә. Безнең Декабрь, февральдә, бу елның февралендә булган Вечер татарской культуры в Сиднey, бу открытый мероприятие булган бөтен Сиднey кешеләргә инде. Минем экспозиция бар, бөтен конгресс татарлар китаплары биргән һәм Акалфак һәм бөтен җыйган Бүләк итеп китапларны мин гел музей кебек җыям инде. Аннары хәзер безгә газетлар да җибәрәләр. Шулай итеп без, мин гел экспозиция итеп, кеше карый, кешегә кызык. Менә без сезнең дә китапны шунда инде җибештерәм. Рәхмәт бик зур. Хәзер нәрсә әйтәсем килә. Австралия бу бик зур пятый континент, бишенче континент бит инде. 24 сәгать очырга кирәк. Менә җиргә шул бик җырак булгач, гел җирә алмыйсың монда кире кайтып, кире кайтып. Һәм кайткач, шундый мероприятие булгач, прямо шундый гөрләнеп җирисең. Потому что нәрсә өчен бу? Безнең Сиднейда, без Сиднейда мин, мин 18 ел яшим. Бөтен татарларны соотечественник янында, руслар янында бөртекләп, бөртекләп, теге жемчужина кебек эзләп, хәзер без организацияне ачтык, менә бер ел ярым белән булган. Шулай өчен безнең татарлар бөтен Советский Союздан, СНГдан бар, чит Чита, Находка, Узбекстандан, Киргизстан. Шул ак калфак инде, кызлар. Шуңа инде итеп без сезгә дә рәхим итеп килсәгез, сезнең анда бар, кая, кемгә Барырга. Әйе, бу барырга. Бу ел, Алла бирса, Сабантуй беренче тапкыр Сиднейда, Аделаидта бар инде әле. Алар күп үздерәләр. Без Сиднейда, Алла бирса, үздерәбез. Рәхим итегез. Бездә кыш гөрләп кыш барганда анда Сабантуй үткәрәләр. Анда безнең җәй көне башлана. Әйе, алар декабрьдә үткәрә инде. Хәзер особенно Тукай туе турын Тукай районының турында әйтәсем килә. Хәзер без мин беренче тапкыр Австралиягә килгән вакытта әллә кая туристический поездкага җөрисең бит, бер нәрсәдән, бер нәрсәдән әллә ничек тәмле иттереп сөйлиләр. Реклама я вот җөрисең дә бер 100 доллар түлисең, нәрсә монда карарга, ну бик природа матур. Мин гел әйтә дөрим, безнеке Татарстанда бит матуррак да, байла, бай, Байрак. байрак бар. Нигә шундый юк икән? Хәзер ел саен җөрим, хәзер мин монда Татарстанда мен шулай карыйм. Австралиядә ияләшкән һәм шуның өчен руководствога бөтен безнең Татарстан руководство өчен рәхмәт әйтәм. Безнең республикасын шундый күтәреп, менә инде 20 ел булган аша, шундый күтәреп итек шаккатасың. Бик зур рәхмәт. Бөтен исемен әйтмә, особенно хатын-кызларның Алкалфа Кадрия Раисовна, вот сезгә бик зур рәхмәт, нәрсә өчен кирәк ул. Бөтен бик әйбәт ни. Тәҗрибә. Тәҗрибә. Монда чакырабыз Казахстаннан Раилә Йосыф кызы. Исәнмесез, добрый день дип әйтим инде. Исәнмесез, кадерле тушканнарыбыз, милләтебез. Бүген рәхмәт сезгә без вот татар конгресслар безне шушы Ак калфакка җыеннарына чакырган өчен. Без үзебезнең килеп йөребездә шулай матур итеп йөрдек. Национальный киемнәребезне киеп, национальный йырларыбызны йырлап, районнарыбызны күреп, Тукай районының расцветын күреп шундый. Инде ул Чаллы, конечно, знаменитый ер, на весь мир дигәндә инде КАМАЗларыбыз гөрләп тора. Шуңа сезгә барыгызга яхшылык кына телим. Рәхмәт Марат агага әйтте, я сказал, минем безне. Өч көн безне поддерживать итте инде, шутка нация. Менә безгә, безнең мастерицалар Ак калфак. Безнең Ак калфак, конечно, Казахстанда славится областьлары белән. Ә бездә Астанада инде только башладык. Бездә 2 ел всего Ак калфак. Кайберләрен мы упустили. Вот кичә Кадрия ханым белән сөйләштек, аларны мы все күтәрәбез. Мин сүземне хәзер үземнең ике яраткан шагыйрьнең кыскача шигырьләре белән төгәллисем килә. Кадир, Кадир Сибгатуллин. Мәрхүм инде ул, бик иртә китеп барды. Бик көчле шагыйрь иде. Бу бүгенге көнгә туры килә торган юллар менә мондый. Меңәр еллык тарих та бар, исем дә бар, ат та бар. Милләт тә бар, халык та бар, хокук та бар, хак та бар. Милләт бөек, халык бөек. Бары тик сансыз гына. Бу ныграк әйтелгән. Татарны сансыз милләт дип әйтеп булмый, әлбәттә. Ләкин соңгы вакыттагы вазгыять безнең һичшиксез начарлана бара, начараеп килә. Менә шуңа күрә без инде бик нык кузгалдык та, татар конгрессы да, Ак калфак та, менә сез дә барыгыз да бу мәсьәләгә бик җитди карыйсыз һәм күтәрелдегез. Бу бик әйбәт. Менә икенче бөек шагыйребез нәрсә, нинди киңәш бирә безгә? Бу бөек шагыйрь Габдулла Тукай. Ул 1905 нче елда, җиденче елда Татар кошы сайрый яки Татар маршы дигән шигырь язган. Шуннан бер генә өзек, шуның белән төгәллим. Тора татар, тора татар, Уяудан тиз тора татар. Тора, тора, тора татар. Бер баш күтәргән бер татар. Тор, тартыш, тиз бар татар. Тор, селкен, кузгал татар. Рәхмәт. Менә безнең беренче ярты ел үтеп китте. Шушы ярты ел буенча безнең күп кенә эшләр эшләнде. Шуларның берсе инде безнең ул авыл эшмәкәрләрен җыю. Без монда хөкем Татарстанда бөтен өлкәләрдән 600 авыл эшмәкәрен җыеп, быел без Мөслим районын күрсәттек һәм аларга бик матур итеп, ничек итеп Татарстанда эшләр кылана, власть халык белән, инвестицияләр белән, эшмәкәрләр белән, шуларны күрсәтеп, Аларга үрнәк алырга мөмкинлек бирдек. Ул Татарстаннан 300 километр булса да, безнең барган кайбер эшмәкәрләр барган вакытта уйлап барган идек, әллә кая безне алып киттеләр инде, барып җитеп исән кайтырбыз микән дигәчтен, ә Мөслимнән кайтканда шундый гөрләп, шатланып барып караганнарына, горурланып үзләренә күп кенә әйберләрне язып кайттылар. Шул ук вакытта әйтәбез инде, без менә безнең үткәрдек икенче Бөтендөнья татар хатын-кызлары съезды. Менә аның безнең резолюциясе бар. Без инде бүген менә Тукай районында, менә өченче көн дип әйттек, хактан да бөтен чыгыш ясаулар буенча, сөйләүләр буенча, хактан да сөбханалла, күп кенә үрнәк әйберләр күреп, горурланып, Горурландырып, татар булганыкка, безнең шундый авылларыбыз, районнарыбыз, җитәкчеләр булганга дип яшибез. Шул вакытта әйтәсем килә, менә бу съездның безнең резолюциясе бар. Менә җәмәгать әйтәсем килә, Кадрия Рәисовна әйтте инде, утырыш беткәчтен без аны сезгә таратырбыз дип. Мин икенче юлы инде, әле бу утырыш беткәннән соң без Кадрия Рәисовна белән карап барабыз, нинди плюслар, минуслар булганын. Менә мин иң беренче тәкъдим итер идем, һәрвакытта да менә шундый чыгыш без очрашулар үткәргән вакытта эшне шушы резолюциядән башларга. Чөнки сез менә монда 18 пункт белән карар кабул иткәнсез. Әгәр дә без килгәндә инде беләбез икән, нәрсә карарга, нәрсә игътибар итәргә, ул безнең съезд резолюцияләренә язылганда дип, без аларны бәләкәй генә икенче төрле карыйбыз. Әгәр дә хәзер инде без тәмамлыйбыз, сез аны аласыз да, кемдер аны хәтердәдер, кемнең хәтерендә юктыр, уйлый башлыйбыз инде, менә бу барган ошады микән, эх, менә монда язылган икән, мин аңа бәләкәй генә икенче төрлерәк карар идем, сораулар бирер идем. Шуңа күрә аның файдасы булсын өчен без башта Икенче вакытларда килгәнче иң беренче менә шушы резолюцияне алып, әйтербез, менә мин үземә бысын язам, бысын язам, бысы минем өлкәдә көчлерәк, бысы минем бәләкәй генә ул ниерәк, җитеп җитми, шуңа күрә монда карарым дип, шуңа күрә без һәрберсен язып барып, пунктлар белән, блокнотлар кирәк булса, язулар кирәк булса, язып алып, без ни өчен сезне монда чакырабыз һәм бергә булабыз? Беренчедән, без, татар халкы, зур коллектив. Безнең конгресс составында Ак калфак бар, сез аның җитәкчеләре. Сезнең эшләгән эшләрегез өчен без һәрвакытта да бик зур рәхмәтле, чөнки бу иҗтимагый эш булгач та, монда хезмәт хакы түләнми. Бөтен эшләгән эшләрегез сезнең инициатива белән, милләтлек белән, хатын-кызлык буларак, татар кызлык буларак сез аны эшлисез. Шуңа күрә аның өчен бик зур рәхмәт. Ләкин, әгәр дә без киткәнбез инде җитәкче булып, активта эшлибез икән, без бит инде монда чакырдык, сезгә күп кенә әйберләрне күрсәтеп, аңлатып, сезнең булган тәҗрибәләрне карап, безнең үрнәкләрне карап, бердәм булып, тагын кайтып китеп, үзебезнең авылларда, районнарда, шәһәрләрдә, үзәкләрдә, өлкәләрдә тагын да яхшырак эшләр өчен. Без шуның өчен тәҗрибә җыябыз, җитәкчеләр буларак та, властьта да һәм иҗтимагый оешмаларда да. Без шулай дип аңлыйбыз инде аны. Ни өчен менә мин авыл эшмәкәрләре турында әйттем, хактан анда аларның сораулары шундый күп. Менә без сезне бергә җыеп, менә безнең теге Ак калфак конгресс башлыгы вертикаль диябез инде, ә горизонталь, менә сез монда бергә җыелып, бер-берегез белән, ә синең ничек, минем ничек, әйдә бусын карыйк, бусын сөйләшик, болай белик. Шуңа күрә бездән башка да сез ныклап кулга-кул тотышып, үрнәк алып, бер-беребезгә ярдәм сузып эшләргә тиешсез һәм без аның белән эшлибез дә. Шуңа күрә бу минем өчен мөһим, шуңа күрә моны карап бетереп эшләрбез, чөнки бу пунктлар буенча, менә Кадрия Рәисовна әйтте бит инде, меңнән артык буйдаклар, кияүгә чыкмаган кызлар йөриләр дип. Шуңа күрә монда сигезенче пункт болай язылган сезнең. Буйдак ир-егетләр, кияүгә чыкмаган хатын-кызлар белән эшләү өчен парлар клубларын булдыру. Ул съезд резолюциясендә язылган. Ә ул булдырылганмы? Кайда өлкәләрдә бар? Аны булдырыр өчен нинди әйберләр кирәк? Менә мин бер ун ел элек Мәскәүдә командировкада булганда гостиницага кердем дә инде, телевизорны куштым да, беренче канал, Рәсәй күләмендә беренче канал бара. И шул вакытта безнең Мөслим главасы чыгыш ясый, урысча, беренче каналдан. Бу мин, ди, районда, ди, йөрим, ди, авыллардан, ди. Бер авылда ирләр тора, икенче авылында хатын-кызлар тора, аларның бергә җыелып гаилә корырга мөмкинлекләре юк, чөнки болары көн-төн эшли, болары көн-төн эшли, бер-берсе белән очрашмыйлар, дип. Бу шулай итеп, теге главный сват булып, авылларны бергә җыеп, чаралар үткәрә башлаган. И буквально бер-ике-өч тә үтмәде, ди, очрашалар, күрешәләр, бер-ике тапкыр очраштылар да, мәхәббәт туды, гаилә тудылар да, кереп киттеләр, ди. Шуңа күрә менә шулай итеп, әгәр дә эшләмәсәк, бу бит инде безнең инструкцияләр бар, без беләбез. Шуңа күрә әле бит әле безнең тормышта да үзебезнең тудырган авырлыклар бар. Менә Марат абый әйтте Сабантуйлар турында. Кайбер урында Сабантуйлар турында без икенче төрле сүз сөйлибез дип. Ләкин бит аны үзебездән чыгып сөйлибез. Сабантуйларны без без оештырабыз бит. Әгәр дә Сабантуй вакытында татар халкының һәрвакытта үткәрә торган мәдәният ягыннан, спорт ягыннан, кешелек ягыннан бөтен әйберләр булган булса, без аны үткәргән булсак, ә бүген Сабантуй үткәрәбез, ласта киябез дә, бака кебек чабып йөрибез, кычкырып көләләр дә, аннары әйтәләр, Сабантуйның мәгънәсе бетте дип. Ә бит Сабантуй элек вакытларда шундый мәгънәле тәрбия бирә торган бәйрәм булган. Һәрбер кияүгә чыккан, килен булып төшкән кызлар үзләренең чигүләре буенча, ул Сабантуй батырлары, ул ат чабышлар, ул корган гаиләләр, ул пешергән әйберләр үрнәк булып бөтен кешегә күрсәтелгән һәм аны без үзебез оештырганбыз. Сабантуйга бервакытта бер тиен дә акча бирмәгәннәр. Менә халык нәрсә җыя, шуны килеп бер-берсе белән ярышып, тартышып алып кайтып, шуның белән горурланып яшәгәннәр. Ә без бүген аны үзебез татарлар аның мәгънәсен бетереп, аннары үз-үзебездән көлеп, көлдертеп яшибез. Шуңа күрә менә өйрәнү дигәндә без шул өйрәнүләр буенча. Менә мин кайвакытта теге бүтән өлкәләргә барганда монда сөйлим дә инде, хәзер күп кенә әйберләр безнең үзгәрде, без үзебез дә үзгәрдек, шуны аңларга тиешбез. Менә без хәзер Татарстанның 100 еллыгына әзерләнәбез. 1920 нче елда Татарстан автономия оештырылып китәбез. Менә берничә генә цифр. 1920 нче елда без Татарстанда яшәгәнбез 2 миллион да 900 мең кеше. 100 ел урып китте, без хәзер 3 миллион да 900 мең кеше. Ул вакытта Казан шәһәрендә яшәгән 136 мең кеше. Бүген Казан шәһәрендә яши 1 миллион да 200 мең кеше. Ләкин икенче әйбер бар. Менә без әйттек, без авылларда йөрибез дип. Ул вакытта Татарстанда 86 процент халык яшәгән авылда. Бүген 76 процент яши шәһәрләрдә һәм район үзәкләрендә. Авылларда безнең фольклор, мәгънә, милләт, бөтен нәрсә бар. Шуңа күрә күп кенә булган безнең яшь вакыттагы безнең милли гореф-гадәтләр алар бетеп баралар. Менә элек авылга килен төшкән вакытта иң беренче нәрсә эшләгәннәр? Шундый матур итеп татар халкылы мәгънәле мыскыл итмиче зурлап эшләгән эшләр ул, беренчедән, кызга күрсәткәннәр су юлын. Чөнки колонкалар юк, һәрвакытта булган чишмә. Чишмә 300, 500 метр, бер километр булган. Килгән кызга әйтәләр, аны һәрвакытта да эш эшләр өчен көтеп торган гаилә. Сиңа су юлын күрсәтәбез дип, бер литрлы, ике литрлы чиләк белән түгел, унике, унбишәр литрлы чиләк биреп, көянтә белән алып барганнар моны су юлын күрсәтергә дип. Чиләкләрне тутырып су алып бара, ул бөтен авыл буенча кайта. Авыл халкы карап тора. Ул ничек бара, сыгыламы, бөгеләме, туры атлыймы, суы түгеләме, түгелмиме? Кайтып җиткәч тә әйткән, суы түгелеп бетә икән, и, бу гаиләләргә матур булмады, мескен эшли дә алмый икән, дип киленгә уже беренче билгене куялар. Әгәр дә бик матур кайта икән ыстан буенча, су түгелми икән, кара әле гаиләгә нинди әйбәт килен эләкте, эшчән, бөтен нәрсә, дип. Әле бер нәрсә эшләмәгән, уже билге куялар кызга, киленгә. Аннары алып керәләр дә токмач ашы. Без ни өчен үзебезгә һәрвакытта зур горурлык белән токмач ашын күрсәтәбез? Кухняга керә дә әйтәләр, Кызым, син әйдә токмач кис инде, аш көтәбез, дип. Аннары токмач кискәннән соң, әнисе кияүне килеп чыга да, Карагыз, менә минем килен токмач кисте, дип. Ул җеп кебек булырга тиеш. Җеп кебек була икән, кара әле, нинди эшли белә, бу гаиләгә тагын бәхет туры килде, ачтан үлмәсләр болар, дип. Әгәр дә бармак килегендә булса инде, тагын туры килмә дип. Менә шулай. Без бит даже әйтәбез, кызым, сиңа әйтәм, килен син тыңла дип. Һәрвакытта да шушы киленгә үзебезнең кызга караганда да зуррак игътибар белән карыйбыз. Безне күп кенә мәкальләрдә, әйтүләрдә, мәгънәләрдә, менә гореф-гадәтләрдә татар халкының, теге урыс әйтмешли, мудрость, әйеме, акыллылыгы. Бер кешегә авыр сүз әйтмеши, ләкин бөтен әйткән сүз әйтеп торалар аның турында. Һәм һәрбер кеше тәрбия алган, әти-анасы үз балаларын шуңа тәрбияләгәннәр. Сабантуй вакытында иң беренче менә ел буенча килгән киленнәр чигеп сөлге биргәннәр. Һәм Сабантуйны алып баручы әйткән, менә безнең моны быел шушы вакытта килен төште, менә аның чигелгән сөлгесе дип күрсәткәннәр. Без һәрвакытта да пар күгәрченнәр булып чиген ясаганбыз инде, әйме? Чигеп күрсәткәнбез, чөнки бу хактан да мәхәббәт билгесе, берлек билгесе. Хотя безнең татарның тагын әйткән сүзе бар. Без ди күгәр, пар күгәрченнәр кебек яшибез дип, ди. Ничек дигәч ди. Башта беребез тәрәзәдән чыгып оча, аннары икенчебез чыгып оча дигән кебек. Андыйлар да булган, ләкин бу пар күгәрченнәр. Шуңа күрә менә бүгенге очрашулар менә шушы булган гореф-гадәтләрне онытмаска. Әгәр дә без аны үзебезнең балаларга, оныкларга, балаларга бирмәсәк, без хәзер теге быстрый мир дибез, тиз дөнья. Безнең инде бервакытта да теге Миллион алых роз или урысча әйткәндә, ул җырлар буенча, татарча әйткәндә, Җидегән чишмә җырлары бүгенге көндә андыйлар булмаячак. Бүген иртә белән чыкты, кич белән бетте. Киномы ул, җырмы, очрашумы, бетте. Без хәзер тиз яшибез. Шуңа күрә бирергә кирәк. Аннары тел турында әйтәбез инде. Менә без инде быел күп кенә өлкәләрдә очраштык. Мин Ак калфак җитәкчеләрен дә чакырдым, үзебезнең җитәкчеләрне дә. Тел дигәндә менә, әйдәгез, бәләкәй генә үзебезгә зарядка да булыр. Ләкин әйтәбез, дөрес итеп, йөрәктән кул күтәрик әле. Менә иң беренче безнең хәләл җефетләребез бар, әйме? Менә кайсыбыз өйдә һәрвакытта да үзебезнең хәләл җефетләребез, ирләребез белән, иптәшләребез белән татарча сөйләшәбез? Кулларыгызны күтәрегез әле. Сөбханалла, бик зур рәхмәт. Безнең балаларыбыз бар. Балаларыбыз, әйтегез әле, менә кайсыларыбыз өйдә үзебезнең балаларыбыз белән татарча сөйләшә? Сөбханалла. Безнең күбебезнең балаларының балалары бар. Менә бусы тагын да катлаулы. Бусын итеп, чын йөрәктән әйтегез. Менә сезнең балалары, сезнең оныклары белән кем татарча сөйләшә, күтәрегез әле. Ике тапкыр, ике тапкыр әзәйде. Бик зур рәхмәт. Яки аңлап бетермәгәнсез, яки аңлап бетергәнсез. Шуңа күрә, әгәр дә без үзебезнең балаларга тәрбия биреп, аларны оныкларга да бирә алсак, бу безнең зур горурлык. Шул ук вакытта әйтәбез инде, менә без бит бүгенге көндә әйтәбез, татар кешеләре булачак буларак, без үзебезнең әти, әби-бабайларыбызның татарча белүләре белән генә түгел, бүген без үзебезнең балаларның, оныкларның татарча белүләре, сөйләшүләре белән горурланырга тиешбез. Менә ул вакытта без үзебезнең миссияне үтәгән булабыз. Безне һәрвакытта да безне әбиләр тәрбияләгәннәр. Әти-әниләр һәрвакытта да эшә булган, эштә булгандыр. Хәзер дә шул ук бара. Шуңа күрә менә без бер-беребез белән арашып, нинди тәҗрибә, нинди үрнәкләр бар, бер-бер белән белешеп, кайтып, үзебезнең өлкәләрдә шуны оештырырга. Без конгресс һәм Ак калфак якында сезнең һәрвакытта да ярдәмчеләр. Без чакырабыз, оештырабыз, җибәрәбез. Менә шул ук вакытта әйтәм, безнең бүгенге көндә Халкым минем тапшыруы бара ТНВдан. Әле менә без Яз көне бардык Туркменстанга. Анда безнең 16 мең татар яши, ләкин анда оештырма, оешмалар оештыру закон буенча рөхсәт бирелмәгән. Без татарлар белән очрашкан вакытта сорадык, алар бездә ди ТНВ юк ди. Шул вакытта безнең президентыбыз Төркместанның президентыннан андый сорау бирде, ул ясыйбыз диде. Һәм алар быел инде Казанга Сабантуйга килгәчтен, булды, бөтен татарлар сезнең ТНВны карый ала, андый техник яктан мөмкинлек бирдек дип. Шуңа күрә менә Зәйдә безнең халкым минем тапшыруы бар. Шул ук вакытта безнең бүгенге көндә Шаян ТВ чыгара башладык. Бер ел элек балалар өчен татарча бөтен нәрсә, аны алып бара яшь балалар, безнең республика күләмендә. Шуңа күрә менә тагын бер ресурс, әгәр дә үзебезнең балаларыбызны шушы ТНВга каршына утыртып, шушы Шаян ТВны күрсәтә алабыз икән, алар бер-берсе белән аралаша алалар. Шуңа күрә безгә бит инде обратная информация да кирәк, буламы ул, барып чыкмый дип. Безнең бүгенге көндә беренче июльдән Халкым минем газета юк инде ул, хәзер бездә Татарлар газеты чыгара башладык. Шушы ресурс белән без аны хәзер чыгарабыз айга ике тапкыр. Шул ук вакытта безнең өлкә җитәкчеләре буенча без Татарстаннан 20 гәҗит-журнал айга бер тапкыр бөтен өлкәнең җитәкчеләренә җибәрәбез. Алар үзләре сайлап алдылар. Анда республика газеталар да бар, журналлар да, барысы да татар телендә. Шуңа күрә бер экземпляр җибәрәбез, әгәр дә күбрәк килсәгез, үзегез язылыгыз дип. Ләкин бер экземплярны аласыз дип. Шуңа күрә менә безнең әйтергә була ресурс турында. Шул ук вакытта безнең конгрессның сайты бар. Бөтен булган информация, менә хәзер монда интернет юк инде. Әгәр дә интернет булган булса, мин хәзер ачтыр идем. Безнең монда килеп утырып сөйләшү уже интернетка куелган. Әле без чыгып китмәдек, аны уже язып куйдылар фотографияләр белән клубны ачканын. Шуңа күрә без тиз информация бирәбез. Шуңа күрә безгә нәрсә кирәк? Менә бер-беребезгә без биргән информацияне сез алып, үзегез күрсәтә аласыз, ә сезнең информация без аны алып, бөтен дөньяга күрсәтә алабыз. Австралияме, Ульян өлкәсеме, Астраханьмы, бөтен нәрсә. Менә безнең ханым чыкты Белоруссиядән. Менә әйтәм, без сентябрьдә барабыз Белоруссиягә. Анда безнең татарлар белән очрашу булачак. Менә мин 20 көн эчендә хәзер булам Свердлов өлкәсендә. Нижневартовскида булам, Астраханьда булам и Ростовтан булам. Менә шушы өлкәләрдә очрашкан вакытта без һәрвакытта да очрашабыз безнең җирле конгресс җитәкчесе белән, Ак калфак җитәкчесе белән һәм яшьләр үзәге белән. Аның аны җитәкчесе белән өч җитәкче, алар сез өчегез кулга кул тотышып эшләргә тиешсез. Һәм тагын бер зур безнең ярдәмчебез бар, ул безнең имам. Мөфти хәзрәтләр, безнең мәчетләр, алар барысы өчен дә. Менә мин ай ярым элек барып кайттым Новочебоксарскига. Без анда үзебезнең абзыйга мәчет төзергә ярдәм итәбез. Анда ханымнар икенче этажда мәчет төзелгән Чебакырдан килеп мәдрәсәдә укып йөриләр. Үзләренеке бар, Чебоксардан киләләр. Шуңа күрә, әгәр дә без менә шундый клублар оештырып бер-беребезгә ярдәм итәбез икән, балалар укытыргамы, мәдрәсә буенчамы, мәчет буенчамы, Ак калфак буенчамы, парлар буенча, без инде милләт өчен тырышып, Кайвакытта без көтәбез меңләп кеше. Меңләп кеше була алмый. Анда бер, биш, ун, 15, 20 кеше дә. Менә шул вакытта мин аны һәрвакытта да әйтәм, безнең Советлар Союзында булган зур артистыбыз Юрий Никулин үз вакытында әйткән бит, әгәр дә һәр кеше бер генә кешене дә бәхетле итсә, бөтен дөнья бәхетле була дип. Менә без монда 150 кеше, әгәр дә кайтып һәрберебез ун кеше җыеп аңлатабыз икән, менә 1500 кеше. 1500 кеше кайтып үз гаиләләрендә сөйләсә, дүрт кеше булып, менә алыгыз уже сразу 6000 кеше килеп китә. Әгәр дә без аны газет, журналлар буенча күрсәк, аны 60 мең кеше, 600 мең кеше күрә. Шуңа күрә менә ул безнең система эшләргә тиеш. Шуңа күрә менә минем әйтәсем килә, менә бүгенге очрашулар белән, бөтен нәрсәләр белән без хактан да бик дөрес эшлибез. Һәм без сездән зур эшләрне өмет белән көтеп торабыз, чөнки менә бу җыелуларның һәрвакытта да файдасы һәм мәгънәсе булырга тиеш. Әгәр дә без моны үзебездә генә калдырабыз икән, бу дөрес түгел. Сез җитәкчеләр, сезнең актив бар, сезнең кешеләр бар, монда булган бөтен әйберне аларга җиткерергә кирәк. Бездә власть бар. Менә мин кайвакытта үзем теге конгресс җитәкчеләрен җыйган вакытта безнең губернаторларга, җитәкчеләргә хат язып җибәрәм. Шушындый вакытта шундый-шундый чара үткәрәбез. Сезнең өлкәдә безнең татар автономиясенең шундый җитәкчесе бар. Җибәрегез әле, без шундый-шундый сораулар куябыз дип. Аннары әйтәбез, кайткачтын кабул итеп, аның белән сорашу үткәрегез, нинди өлкә өчен файда бар дип. Менә ул да булырга тиеш. Әгәр дә без моны властька җиткермибез икән, Шул ук балалар бакчаларынмы, мәдәният сарайларынмы, эшләрнеме, пөхтәлекнеме, чисталыкнымы, без ул кадәр зур алга бара алмыйбыз. Власть күп нәрсәне эшли. Шуңа күрә без алар белән эшлибез, аларга рәхмәтле һәм аларга теләк белдереп, таләп итеп, барып җитеп эшлибез. Менә быел Сабантуйлар дигәндә ике өлкәдә зур Сабантуй үткәрдек. Новосибирск өлкәсендә. Бер караганда, Новосибирск өлкәсендә безнең татарлар күп түгел. Анда 20 меңләп кенә татар яши, ләкин 20 меңләп татар. Безнең анда җитәкчеләр бик актив, үзәк бик актив. Яңа губернатор килде, шундый матур итеп Сабантуй үткәрдек. Икенчесе, федераль авыл Сабантуен үткәрдек Камышлы районының Самара өлкәсендә. Анда тагын яшь губернатор килде. Бик матурлап, ике Сабантуй да шундый гөрләп үтте. Һава торышы да матур булды, халык та килде. Без инде үзебезнең таләпләр буенча татарча Сабантуй үткәреп, аларга күрсәттек. Шундый зур мирас калдырдык. Шуңа күрә Таллинда без үткәрдек Европа Сабантуе, ун меңләп татар Финляндиядән Италиягә хәтле килеп, бөтен Европа татарлары килеп, ун меңләп кеше шундый гөрләп Сабантуй үткәреп, җырлап, биеп, ашап, халыкка күрсәттек, ул безнең инде бүген бренд, Сабантуй бер караганда. Ләкин, әйтәсем килә, бездән тора, әгәр дә без аны дөрес юл белән алып барабыз икән, шушы Сабантуй аша үзебезнең милләтне тәрбиялибез икән, ул вакытта файдасы да, бәрәкәте дә күбрәк була. Шуңа күрә менә безнең иң зур сорауларның берсе үзебезгә. Мин әйттем, икенче елга Татарстанның 100 еллыгы дип. Туган көне әйме. Без бит инде һәрвакытта да Татарстаннан өмет итәбез нәрсәдер, ярдәм итәбез, ул хактан да шулай. Әле менә Казахстаннан яңа гына бер мәктәп сатып алдык. Анда безнең татар оешмасы бик актив эшли, балаларыбыз күп, бөтен нәрсә бүтәнчә булмагачтын, монда ремонт ясыйбыз. Хәзер Уфада, Башкортстанда Фатыйх Кәримнең быел 110 лыгы, быел бөек татар шәхесенең, анда музейга ремонт ясыйбыз, бер айдан соң, Алла бирса, аны ачабыз. Менә бөтен-бөтен өлкәләрдә без быел Санкт-Петербургта Российский этнографический музейда шундый, менә шушы бинаның ярты залы хәтле татарларның Татарстанның музеен ачабыз. Шуңа күрә бөтен җирдә дә без бар. Шуңа күрә, сөбханалла, ул бара, шуңа күрә һәм Татарстан ярдәм итә. Без бүген җитәкчеләр буларак, төрле өлкәләрдәме Татарстанда үзебезгә бер сорау куярга тиешбез. Безнең бит Татарстанның туган көне. Аңа нинди бүләк ясарга микән дип. Шуңа күрә бусы домашний задание сезгә. Һәрберебезгә өлкәләргә кайтып, җитәкчеләр белән очрашып, хактан да беренче январьдан, безнең икенче елга, Алла бирса, Татарстанда егерменче ел Татарстанның 100 еллыгы дип игълан итәчәкләр. Безнең Президентыбыз Рәсәй күләмендә инде ул Бөек Ватан сугышының 75 еллыгы булгачтын, шуңа күрә игълан иттеләр Год памяти и славы дип. Шуңа күрә без дополнительно әйтәбез инде Татарстанның 100 еллыгы дип. Шуңа күрә әйдәгез әле менә үзебезгә хактан да татарлыкны күрсәтер өчен бөтен булган өлкәләрдә, илләрдә җыелып татар халкы көн саен, көн саен Татарстан буенча бер ниндидер чара үткәрергә.